вакытта бик әһәмиятле бүтән дөнья җырчылары, бүтән итальян җыр сәнгате, вокальная школа итальянский, русский дип әйтәбез инде. Безнең татар халкының үзенчәлеге әйткәнемчә җырлаган вакытта, йөрәк хисен биргән вакытта авызны зур ачуның әһәмияте юк. Киресенчә, сөйләшкәндә кебек булырга тиеш. Менә без синең белән хәзер бер упражнениелар менә бу и белән аны әйтәбез бит инде. И дип җырлаганда, шуны гади генә әйтеп алып карыйк. Менә синең җырлаган вакытта син бит а дип әйткән, и дип кеше җырлаган вакытта, син елмайда шушы үзеңнең неңне тавышыңны чыгарып. Бу бик югары түгел, менә соң алабыз. Менә шуны үзеңне шулай күзгә кара да, үзеңне карап тор, үзеңгә карап җырла, йөзең матур булсын, сиңа караган кеше сокланып карый торган йөз булсын теге. Дип теге мимика белән түгел. Үзең әйтерсең лә син уйланып торасың, көчле тавыш белән уйланып торасың, нигә громко думаю дигән кебек.